тутырылырга тиешле шешә түгел, ул янарга тиешле факел, дип язып калдырган борынгы грек фәлсәфәчесе, җәмәгать эшлеклесе Плутарх. Исәнмесез, эфирда Белем дөньясы. Бүген чыгарылышыбыз укытучылар көненә багышлана. Биологтан химикка Казан мөгаллиме үзендә һәм үз укучыларында нинди сәләтләр ачкан? Булачак укытучыга ярдәм. Студентларны авылларда мөгаллим булырга нәрсә этәрә? Алар ил горурлыгы. Татарстан чыгарылыш сыйныф укучысы Россия өчен ничек алтын яулап кайткан? Бүгенге тапшыруыбыз укытучыларга багышлана. Аларның һөнәри бәйрәмнәре көнне без барлык тормышларын педагогикага багышлаган, берничә яшь буыны тәрбияләгән һәм иң мөһиме, яшь коллегалары үсешенә зур өлеш керткән мөгаллимнәрне хөрмәтлибез. Татарстанда ат казанган яисә халык укытучысы исемнәрен йөртүче мөгаллимнәр шактый. Без берничә тапкыр укытучылар династияләре, күренекле педагоглар турында сөйләгән идек инде. Әмма бүген без ике яшь педагогны күрсәтергә телибез. Алар да тормышларын балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган. Икесе дә мәктәптә химия фәнен укыталар. Әмма һәркайсын мәктәпкә төрле юллар илткән. Геройларыбызның берсе Казанның 177 нче лицееның химия мөгаллиме Александр Сидоров педагогикага ялгыш кына килеп эләкте дисәк тә буладыр. Апасы киңәш иткән. Моннан тыш ул биология фәннәре кандидаты була торып, химия укытучысы булып урнаша. Әмма нәкъ менә яшь белгеч нәтиҗәдә мәктәп коллегалары арасында бердәм дәүләт имтиханын 100 баллга тапшыручы укучылар буенча рекордсменга әверелә. Нинди девиз химия укытучысын тормышында һәм хезмәтендә алга этәрә? Хәбәрчебез Гөлфия Гобәйдуллина белеп кайтты. Так светоносец знаменитый шагает к нам через века, не для того, чтобы светиться, чтобы урожай поднимать. Он назван элементом жизни, но в этом парадокс, друзья. Есть фосфор в нашем организме, но белый фосфор сильный яд. Һәр дәресе үзенә күрә бер бәйрәм. Иң авыр фәннәрнең берсен укытучы мөгаллимне балалар авызларын ачып тыңлый. Ә сере нәрсәдә микән? Я считаю, что самое главное это Иң мөһиме, минемчә, сигезенче сыйныф. Сигезенче сыйныфта балада химиягә кызыксыну уята алсаң, фәннең авыр булмаганын күрсәтә алсаң, алга таба бик җиңел булачак. Сере бер карасаң бик гади, әмма мөгаллим һөнәре шактый авыр хезмәт бит. Әле мәктәптәге эшчәнлектән тыш Александр Сидоров балалар белән фәнни эшләр язу белән дә шөгыльләнә. Когда я готовила научную работу вместе с Александр Вячеславович белән фәнни эшне әзерләгәндә ул миңа бик ярдәм итте. Мәгълүмат табуда да, хаталарны төзәтүдә дә. Дөрес итеп текст төзергә булышты, матур итеп сөйләргә өйрәтте. Александр мөгаллим булам дип бер дә хыялланмаган, ялгыш кына килеп чыкты, ди ул. Белгечлеге буенча биолог, биология фәннәре кандидаты. Укытучы булырга аңа апасы киңәш биргән. Күрәсең, язмыш үзе хәл иткән. Балалары да бит мөгаллимнәренә сөенеп туя алмый. Александр Вячеславович, это, на мой взгляд, Александр Вячеславович, минемчә, бик кызык, позитив һәм энергиясе ташып торган кеше. Ул һәрчак ярдәмгә килергә әзер. Мөгаллимнең эш стажы 16 ел. Бу дәвердә ул төрле бәйгеләрдә үзен сынап, беренче урыннар яулаган. Хәзер дә фәнни эшләр язуын дәвам итә. Мәктәптә исә коллегалары арасында фәнен 100 баллга тапшыручылар буенча рекордсмен булып тора. Ул үзе укыткан сәләтле яшьләр кире мәктәпкә укытырга кайта хәтта. С одной стороны, непривычно, а с другой стороны, наоборот, очень привычно, потому что среди там, знакомых людей, рядом с, там, со своими Бер яктан учителями, ияләшмәгән, икенче другому яктан киресенчә бик якын мөхит. Якында таныш кешеләрең, мөгаллимнәрең, үзеңне башкача хис итәсең. Туган мәктәбеңдә укыту рәхәтрәк. Александрны укучылары тагын бер ягы өчен нык хөрмәт итә. Билгене төзәтергә икенче шанс бирүе өчен дә ярата балалар аны. Он вызывает у учеников интерес к своему предмету, потому что он сам очень им увлечен. Также он Ул үз всегда фәнен бик ярата. Шуңа күрә химиягә укучыларның да кызыксынуын уята. Моннан тыш, ул бик гадел мөгаллим һәм билгеләрне төзәтергә рөхсәт итә. Он является самым лучшим учителем, так как он, во-первых, Ул иң яхшы укытучы, беренчедән, фәнне яхшы аңлата, икенчедән, ул безгә начар билгеләребезне төзәтергә мөмкинлек бирә һәм дәресләрдән соң да билгеләрне төзәтергә килгәндә, безне күрергә бик шат. Балаларның мондый ихлас мәхәббәтенә зур хезмәт аша гына килеп була. Александр Сидоровның тормыш девизы моны кабат дәлилли. Надо мыть посуду так, чтобы она была чистая, либо вообще не мыть. Ну, то же самое. Если ты... Савыт-сабаны я чиста иттереп, яхшылап ю, я гомумән юып торма. Эшлисең икән, эшеңне 100 процентка башкарырга кирәк, яисә эшкә гомумән тотынып та торма. Стоит добавить небольшую щепотку, капельку оксид марганца, марганец 2. Мөгаллим хезмәтенең җимеше балалар, аларның уңышлары. Александр Сидоров бу өлкәдә үзен күрсәтеп өлгерде инде. Ләкин шикләр юк, мөгаллим алга таба да яңа үрләр яуларга, яңадан-яңа кызык дәресләр, лаборатор эшләре уздырырга, бәйгеләрдә, фәнни конференцияләрдә катнашырга планлаштыра. Киләсе героинябыз мәктәптә укытучы булып әле күптән түгел генә эшли башлады. Ул әле укуын да дәвам итә. Укыту белән бергә ул Казан федераль университетында магистратура бүлеген тәмамлап килә. Нәкъ шундый яшь булачак педагоглар өчен Татарстанда махсус грант та булдырылган. Булачак укытучыларны әзерләүгә стипендия ярдәме. 23 яшьлек Алия Нургалиева стипендиатларның берсе. Ул Арча районы Яңа Кенәр авылы мәктәбендә химия фәнен укыта. Һәм шул кадәр яхшы укыта ки, хәтта балалар үзләрен чын химик итеп тоя башлый, ди алар үзләре. Зур йөкләнеш булуга карамастан, Алия төрле һөнәре бәйгеләрендә дә катнашырга өлгерә. Күптән түгел ул Авыл укытучысы конкурсы финалистлары унлыгына керде. Популяр һәм ихтыяҗ көннән-көн арта торган химия факультетын тәмамлаучы белгеч ни өчен тормышын мәктәп белән бәйләргә булган? Бу хакта хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова сюжетында. Арча районы Яңа Кенәр гомуми урта белем бирү мәктәбе укучылары химия дәресен бик яратып укыйлар. Мондый катлаулы фәнне дә кызыклы итеп үткәреп була икән. Дәрестә төрле укыту технологияләре кулланырга тырышам. Ул да булса уен технологияләре, гамәли юнәлешле технология, э, проблемалы укыту. Минем өчен э, иң э, мөһиме укучыларның дәрестә эшләве, һәрбер укучының эшләве. Шулай ук дәресләрне ФГОС таләпләренә туры китерерлек итеп үткәрергә тырышам. Укытучының да ниндие бит әле. Бер ел элек Арча районы Шушмабаш кызы Алия Нургалиева югары белем алып Яңа Кенәр мәктәбенә эшкә кайта һәм һич кенә дә үкенми. Шушы вакыт эчендә яшь булуына карамастан, үзен тәҗрибәле укытучы буларак күрсәтеп өлгерде. Әлбәттә, укучыларга иң беренче дәрестән үк химия ул безнең тирә-ягыбызда, химия ул безнең эчебездә һәм һәрбер организм ул кечкенә генә химик лаборатория икәнен сөйлим. Һәм инде, әлбәттә, Йокыдан торгач та без иң беренче химия белән очрашабыз. Көнкүрештә химия, промышленность продуктлары кулланабыз. Болар барысын да балаларга аңлатып, сөйләп күрсәтәм. Алия Нургалиева өчен иң зур җиңү, укучыларының мәхәббәте, хезмәттәшләренең хөрмәте. Балаларның фән белән кызыксынуларын күреп, укыту өчен үзенә тагын бер кат яңа сулыш ала ул. Алия Илсуровна һәрбер укучыны игътибар белән тыңлап, аның соравына төгәл җавап бирә. Миңа калса, безнең мәктәбебездә Алия Илсуровна иң ягымлы, иң чибәр, иң күркәм укытучыларыбызның берсе. Без аны яратабыз, хөрмәт итәбез һәм аннан үрнәк алырга тырышабыз. Дәрестә укучылар ак халатлар киеп төрле химик экспериментлар эшләп карыйлар. Алган белемне практикада куллану зур әһәмияткә ия. Ничек атала әле укучылар? Колба. Молодцы. Аңа салабыз перекись водорода. Барыгызның да ишеткәне бар, өегездә күргәне бар дуслар. Шулаймы? Нәрсә өчен кирәк перекись водорода? Әйе, мин аны әз генә күләмдә монда салдым. Без быел гына химия фәнен укый башладык. Дәресләр кызык формада үтте. Алия Илсуровна һәр кешегә булышырга, һәр кешегә җайлы телдә аңлатырга тырыша. Безнең сораулар булса, Алия апай аларга да җавап табып бирә. Һәр дәрестә без эксперимент куябыз һәм шунлыктан без үзебезне чын химиклар итеп хис итә алабыз. Укытучы дәресләрне кызыклы уен технологияләре белән дә төрләндереп җибәрә. Әнә бит укучылар Алия апаларыннан күзләрен дә алмыйлар. Һәркайсы игътибар белән дәресне тыңлап утыра. Дәресләрдән соң әле түгәрәкләрдә дә шөгыльләнәләр. Ә химия фәне белән аеруча кызыксынган укучылар төрле проект эшләре эшләп конференцияләрдә катнашалар. Мин Алия Илсуровнаның безнең мәктәпкә эшкә кайтуына бик шатмын, чөнки дәресләр бик кызыклы үтә. Химиядән ОГЭга әзерләнгән вакытта да барлык темаларны җайлы иттереп, шул ук вакытта тормыш белән бәйләп өйрәтте. Күптән түгел Татарстан авылларында эшләүче укытучыларның иң-иңнәрен бүләкләделәр. Май аенда башланган Авыл укытучысы конкурсында катнашып, Алия Нургалиева ун иң яхшы укытучы исемлегенә кереп, финалга чыккан иде. Һәм конкурсның финал этабында өченче урынга ия булды. Укытучы өчен Яңа Кенәр мәктәбенең бөтен коллективлары шатлана. Коллективыбыз яңарып тора. Өч белгечебез бүгенге көндә яшь белгеч, ике укучыбыз максатчан программа буенча укый, киләчәктә. мәктәпкә физика, полилингваль укыту буенча математика укытучысы әзерлибез. Һәм инде менә яшь белгечләрнең мәктәпкә килүе соңгы елларда безнең менә узган ел гына ике белгеч кайтты. Арча районы Яңа Кенәр гомуми урта белем бирү мәктәбендә дәресләр менә шулай кызыклы да, мавыктыргыч та уза. Чөнки монда тәҗрибәле укытучылар белән беррәттән яшь укытучылар да белем бирәләр. Алар инде төрле яңа методикаларга нигезләнеп, бик кызыклы итеп дәресләрне алып баралар. Шуңа күрә дә мәктәпнең уңышлары да бихисап. Казан лицее чыгарылыш сыйныф укучысы Илдар Гайнуллин информатика буенча халыкара олимпиадада алтын медаль яулаган. Мәктәптә укыганда ук Илдар Татарстан һәм Россия данын дөнья күләм масштабта уза торган күп кенә турнирларда яклап килде. Болар һәм мәгариф дөньясының башка яңалыклары турында Нияз Рахман, аның традицион кызыклы тәнәфес рубрикасы Гадәттәгечә интернет яңалыклар навигаторы булып тора. Сәлам дуслар, бер атна вакыт артта да калган һәм бу кабаттан кызыклы тәнәфес рубрикасы. Интернеттагы иң кызыклы яңалыклар хакында алдагы минутларда. Безнекеләр кабаттан беренче. Сүз бу юлы информатика буенча халыкара олимпиада хакында. Анда үзебезнең Казан егете Илдар Гайнуллин алтын медаль яулый. Әлеге бәйгедә барлыгы 80 илдән командалар катнаша. Тик бәхет нәкъ менә безнекеләргә елмая. Илдар үзе Казан федераль университетының Лобачевский исемендәге лицеен тәмамлаган. Афәрин, Илдар, булдырасың. Я планирую помогать в подготовке сборной России на следующие года. Ну, я могу сказать, что я был преподавателем уже на некоторых сборах и школах по информатике и планирую дальше делиться своим опытом. Велосипедта 304-54 чакрым. Британиядә яшәүче Уэсли Хэммет Манчестер шәһәреннән Глазго кадәр шулай барган. Велосипед исә гадәти түгел, ә кызыныкы. Бу гамәлен ул махсус хәйрия чаралары кысаларында башкара. Хэмметка бу сәфәре өчен 6 көн вакыт кирәк була. Әлеге чара дәвамында ул көн саен 61 чакрым ара узган. Менә бит изге эш кешеләрне нинди генә адымнарга этәрми. Леша, пойдем в кино? Фильм интересный. Как, какое кино? Ты лучше посмотри, какой у меня велик получился. Ахнешь? Гадәти булмаган забастовка сүз Бөек Британиядә яшәүче 18 яшьлек Майя Роуз Крей хакында. Ул поляр полюста бозга чыга. Әлеге каршылык акциясе климат үзгәрүгә каршы. 5 сәгать дәвамында кыз яшьләр климат өчен забастовка игълан итә дигән плакат тотып тора. Акция Greenpeace оешмасы ярдәме белән оештырылган. Крейг сүзләренә караганда, Төньяк боз океаннарының бозлары планетаның иң мөһим сакчылары һәм ул бик тиз эри дип белдерә. Алдан хәбәр салган булса, кем белә, бәлки бу акциягә ак аюлар һәм пингвиннар да кушылган булыр иде. 94 яшьлек интернет йолдызы Инстаграмда сэр Дэвид Антеброның 1 миллионнан артык язылучысы бар. Ул телевидениедә алып баручы һәм натуралист буларак билгеле. Үзенең аккаунтында ул үз изоляция вакытында нәрсә эшләгәннәрен сөйли. Шунысы шаккаткыч, аңа бу язылучылар нибары бер атна эчендә кушыла. Хәтта тизлек буенча ул актриса Дженнифер Энстонның да рекордын куя. Менә сиңа бабай дигән. The natural world is fading. The evidence is all around. It's happened in my lifetime. I've seen it with my own eyes. This film is my witness statement and my vision for the future. The story of how we came to make this our greatest mistake and how, if we act now, we can yet put it right. Бүгенгә менә шулар иде. Очрашырбыз. Безнең каналда карап өлгермәгәнне социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызда карый аласыз. Керегез, карагыз, комментарийлар калдырыгыз. Укытучының иң зур бәхете аның укучысын мактауда, дип язган иде үз вакытында Англия шагыйрәсе һәм романист Шарлотта Бронте. Без барлык укытучыларны котлыйбыз һәм аларга фидакарь хезмәтләре өчен рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәр көнегез үзегез һәм укучыларыгыз белән горурлану өчен төрледән-төрле сәбәпләр биреп торсын. Киләсе очрашуларга кадәр.